Мәскәүнең иң зур биналарының берсе Кремль сарайында. Инде берничә минуттан монда Мәскәү, Казан, Уфа дуслык күпере дип исемләнгән тамаша башланачак. Әлеге зур концертта 120дән артык артист, данлыклы артист чыгыш ясаячак. Репетиция тәмамланды, зур тамашаға халық жыйыла. Кассада билетлар юк. 5000дән артык тамашачыны сыйдырган зал тула торсын. Ә без сәхнә артында оештыручылар һәм данлыклы милләттәшләребез белән аралашып алыйк әле. Әгәр дә без бүгенге көндә Мәскәүнең Кремль сарайына килеп, шушы залны тутырырлык итеп татарларны җыйный алганбыз икән, бүген менә инде ничә көн татар халкы билет эзли безнең концертка. Бу үзе үк әйтеп тора, татарлар әле яшиләр, татарлар яшәячәкләр, бер бүтән булып, Бөтен дөнья татар конгрессы исеме астында Кремль сарайының сәхнәсенә тупландык. Һәм без үзебезнең сүзебезне Мәскәү, Уфа, Казан һәм аның дуслыгы мәңге яшәячәк дип әйтәчәкбез. Без бергә, без татарлар, без шуның белән горурланабыз. Рәхмәт безнең режиссерларыбызга, безнең яраткан конгрессыбызга. И шундый яхшы матур программа төзелгән. Шундый иң яхшы артистлар катнашалар шу безнең концертыбызга. Бұл концерт мен үшін тарихи вакыйга. Чөнки монда күрәсез Илхамова да келді, яшь җырчылар да, Голос проектыннан да җырчылар үзебезнең татар кызлары молодцы җиңеп кайттылар. Мен монда бу сәхнәдә иң беренче мәртәбә Играй гармонь проектында катнашкандым. Настя Заволокиннар белән, аннары Илхамова белән дә монда чыгыш ясадык без. Беренче концертлар иде, татарлар инде хәзер бу сәхнәгә күнделәр, монда җыелалар. Мына әйтергә кирәк, бу беренче мәртәбә мына шушы Кремль залы аншлаг бигер монда. Миңа калса, оештыручылар бик дөрес эшләгәннәр. Мына шул элек-электән булган мәдәни бәйләнеш күперен яңартырга. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые дамы и господа.
Zor konsertler elbette bik kirek iyimi. Çünkü ol bizning halkımız, bizning mine bigrekte Tatar halkının eytemeyin minimi, ol jırlar yarata, ol jırlap doğan kişi, jırlap üsken halk olayım. Şuna göre eğer de jır bulmasaydı ol büyük da bula elbette, büyük bula. Şuna göre ol jır kişiye güç bire, kuvvet bire. Концертта танылган сәнгать әһелләре, җырчы, биючеләр чыгыш ясый. Аларның һәммәсе татар-башкорт халкының йөзек кашы. Халык бөтен чыгышларны да бик җылы каршы ала. Дуслык күпре дип исемләнгән концертны оештыручы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты әлеге чараны шул дәрәҗәдә югарылыкта булыр дип уйламагандадыр. Тик халыкның кабул итүе барысы турында да сөйли. Татар һәм башкорт милләтләренең дуслыгына түгел бу. Бу безнең илдәге халыкларның дуслыгы турында сүз бара. Без шуны шул мәгънәдә бирергә тырыштык. Сәхнәдә бәйрәм, дуслык бәйрәме. Сәхнәбезнең түрендә Башкортстанның халык артисты Римма Амангильдина. Башкалабызның аларда яшәүче татарларны шулай бергә җыйнап үткәргән чара ул әлбәттә бик күңелле бер чара һәм әлбәттә кирәк. Мен бик зур рәхмәтле Казанга, Татарстаныбызга. Ул безнең инде йөрәгебез, безнең әниебез, әтиебез инде. Уфаларга бик зур рәхмәт. Шулай инде тату гына бергә инде матур гына яшәйген шу якты дөньяда Раббим Аллаһ Тәгалә. Бүгенге концерт, бүген безгә килә торган татар телевидениесе ТНВ планетаны кайсысын карыйбыз сутками. Менә бүгенге концертка без хәзерләндек. Бер ай билетлар алып, иләшеп, минем Пушкина шәһәремнән 45 кеше килдек без. Концертта татар халкының горурлыгы булган җырчылар чыгыш ясый. Монда һәр әйтергә теләгән сүз моң аша җиткерелә. Дөрес, сүзләр артык. Бәхетле мизгелләрне көтеп алабыз. Тик шул минутта аның бәхет икәнен татып кала алабыз микән? Бу көнне күңелне айкаган моң астында шундый уйлар залдагы тамашачының да, катнашучыларның да башыннан узгандыр. Чөнки менә шушы мизгел күп кенә яңа матурлыкның башы, дәвамы, киләчәген үз иченә алды. Иң мөһиме, аларны очраштырды.
Без Мәскәүдә, баш каланың Кремль сараенда дуслык күпере дип исемләнгән зур тамаша бара. Залда 5000-нән артык милләттәшебез Казан, Мәскәү, Уфа калаларыннан килгән, танылган иҗат әһелләрен тамаша кыла. Бик шатланабыз Мәскәүдә мондай концертлар, мондай кичәләр, очрашулар соңгы 3-4 елда бик активлашты. Менә 3 ел элек ул башланган Москва, Казань на реке вместе дигән очрашудан музыка йортында. Менә узган ел гына 3нче тапкыр менә бу зур биналарда, Кремль залында 3 зур концерт булды. Шуңа күрә бик шатланабыз. Бу концерт безнең Мәскәүдә яшәгән үзебезнең милләттәшләребезне бергә яңа пласт күтәреп чыга, оештырып, аралаштырырга ярдәм итә. В Москву приезжают лучшие артисты не только России, а лучшие артисты со всего мира. Но сегодняшний концерт, его уровень, его профессионализм, а самое главное, Татарлак, это прежде всего, что чувствуется в этом концерте, и на высоком уровне, который артисты здесь выступают, держит зал просто в напряжении. И с интересом публика смотрит и не может даже на секунду расслабиться и вздохнуть. Настолько все интересные номера. Гордость охватывает за нашу нацию, за наш татарский народ. Шундый концертлар безне бергәләшеп инде оештыра һәм без минем уйлавымча татарлар бик сагыналар. Менә Мәскәүдә булган татарлар бик сагыналар. Шул концертларны бик көтеп торалар дип уйлыйм. Әдәбиятыбызны, иҗатыбызны күтәрер өчен безгә бергә булырга кирәк. Для вас поет заслуженная артистка Республики Татарстан Эльмира Калимуллина. Мин ышанам сиңа, сәлемле Казан. Мәскәүдә, Кремльдә беренче тапкырымда хәзер катнашам. Бик тә горурланам. Чөнки татарча да монда җырлый алам, Аллага шөкер. Конкурста шундый шанс минем булмады. Менә әйтәле, иң яраткан җырым синең татарча. Иң яраткан җырым. Алар күп. Мин яратам ай былбылым җырын. Аны әни җырлады кечкенә вакытында. Һәм кыркызларын бик яратам, Венера Ганееваның җырын. Бүген нинди җыр белән чыгышасыз? Бүген мин җырлыйм беренче дуслык күпре турында беренче җырны, аннан соң Александр Градский белән бер җырны сезгә күрсәтербез. Һәм минем Евровидение җырым. Монда клипның презентациясе була. What if I could change the bad time? What if I had the power to decide? What if I could make us unify? If
What if we would open up the doors? What if we could help each other more? What if I could make you all believe? If we What if we all opened our arms? What if we came together as one? What if we aimed to stop the alarms? What if we chose to bury our guns? Why don't we always reach out to those who need us the most? Together we can change the path of time. Together we are bound to decide the excellence within our hearts and minds. Together we can make a better place. On the state line and outer space. Together we can change the world forever. What if we all opened our arms? What if we came together as one? What if we aimed to stop the alarms? What if we chose to bury our guns? Let's unite and make a change. Let's unite and write a new page. Come on, sing us, come on, sing. Have faith. Why don't we always reach out to those? What if we all opened our eyes? What if we came together as one? What if we aimed to stop the alarms? What if we chose to bury our guns? Why don't we always reach out to Замечательные девочки. Ну, конечно, я за Дину очень рад, потому что она действительно исключительно талантливый человек, и в ней, на мой взгляд, очень много от родителей. Я с родителями знаком, и в особенности с мамой и с братом. И очень она стержневой человек. Концертта безнең хезмәттәшләребез дә катнашты. Русиянең төрле федераль каналларында эшләүче татар журналистлары әлеге сәхнәдә алып баручы түгел, ә җырчы ролендә иделәр. Этот вечер, Кремлевский дворец, стал территорией Татарстана и Башкортостана, территорией Казани и Уфы, поэтому сегодня здесь мы, наверное, себя будем ощущать практически как дома, потому что здесь много наших друзей. Мин татар булуына бик горурланам, чөнки татар мәдәнияте ул бик матур, бик бай. И менә хәзер бүген бу кич белән без татар мәдәнияткә зур адым атлыйбыз. Это очень хорошо, что в Москве, в Кремле собирается столько татар. Объединяет всех язык, культура. Эх, Казан егетләре, күп булсын бәхетләре. Эх, Казан кызлары. Сүнмәсен йолдызлары. Ә милләттәшебез популяр актер Марат Башаров исә Наилә Фатихова белән яңа җыр әзерләгәннәр. Бу тамашачы өчен тагын бер матур ачыш булды. Дарбулык, будем вместе все, и пока мы будем вместе, я думаю, что наша культура татарская, наша нация, наш язык, наши традиции, они, наверное, будут приумножаться, процветать. Бүтөне безге саулык, бәхет, тәфик, зор өмерен дейләхим безге, бүтөне безге. Зор үсегез, рахим етегез. Мин Марат Башаров, сезнең белән.
рәхмәт әйтәсе килә моны оештырган кешеләргә. Монда безнең күренеп тора җыр биюләребездә шушы республикаларның Мәскәү халкы белән бергә дустана яшәү, киләчәктә үзебезнең фикерләребез белән бергә шундый матур милләтебезне, гореф-гадәтләребезне күрсәтеп бергә шулай бәйрәм итү, киләчәктә дә шушы бәйрәм дәвам итсен. Бу концерт дәвамлы булырга тиеш дип уйлыйм, чөнки менә шушындый концертларга бит инде юл салынган иде күптән. 2005 елда Россия концерт залында Казанның 1000 еллыгына башланган «Мост любви» дигән концерт булды бит инде. Аннары «Җиде йолдыз» дигән фестивальдә менә шушы форматта үтте бит. Төрле төбәкләрдән безнең татар артистларын җыештырган фестиваль иде. Һәм менә бүгенге концертта шуларның дәвамы һәм киләчәктә дәвам булачак дип уйлыйм. Бу күрсәтә бүгенге көндә безнең араларның якынаюын. Шын, монда һәр кем милләте өчен горурлык хисе татыгандыр. Матурлык моң аша берләштерү чарасы максатына иреште. 5000-нән артык безнең татар, башкорт, мусульман халкыбыз бу залга тупланган һәм үзебезнең искиткеч югары сәнгатебезне бүген карый. Бик матур бер халыкка бик ошый. Һәм бу татар халкын тагы бер тапкыр әйтеп китәсем килә, бу татар халкын берләштерә. Әйе, бу очрашуның кайтавазы матур мизгеле озакка барыр. Ул бер арттырусыз югары дәрәҗәдә оештырылган концерт булды. Икенче концерт әзерләйбез инде, шулай телибез, уйлыйбыз зур спортивный аренада. Цветы от президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Мельниканова. Без бүген бик бәхетле халык дип саныйм мин. Чөнки моның нигезендә без сакланганбыз. Без халык буларак, милләт буларак, без киләчәккә карап йөз тота торган милләт. Һәр очрашудан шифа, бәхет чаткысы, өмет һәм яңа этәргеч хисләре алып кайту бар хәл. Ә ул моң аша җиткерелсә, монда инде матур гамәлләргә юл алыну көн кебек ачык. Шул бәхетле мизгелләрне татырга мөмкинлек биргән халкыма рәхмәт.